карамаганда гына мине әллә нәрсә шимитеп куйган шикелле булды. Карасам, шундый жуан, шундый озын жылан мине чакты. Миңлегөл Әхмәтова Түбән Камага Новосибирскидан энесенә кунакка кайткан булган. Җиләккә барган вакытта кулын йылан чага. Хатынның хәле начарая, башы әйләнә башлый, кулы шешә. Шунда ук хастаханәгә мөрәҗәгать иткәннәр. Хәзер яра бик каты сызламый ди. Үзегезгә алыгыз таяклар, суккалагыз. Бик күп жылан. Без бардык балчыклыкка җиләккә. Шунда дөнья хәтле машина бар, кешеләр дә бар. Җиләк бар дип үзегезне саклагыз, жак-жагыгызга каранып җөрегез. Җиләк бар дип сезне жылан тишли күрмәсен, ярап бирапын. Хәлләрегез ничек? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Ярар, авыртулар бармы? Авыртамы? Авырту баска аягыңны аска төшерсәм авырта. Монысы Яршаллы хастаханәсе. Табиб Гүзәлия Минхаированың хәлен белешә. Әлеге ханым берничә көнлек Яршаллыга кайтып барганда юл кырыенда туктап, саф һава суларга булган. Агачлык янына кергә дә өлгермәдем, йылан чакты ди. Кырыйга гына кергәнем. Шунда аягымны нәрсәдер тешләде ки булды. Алай бик авыртулы түгел инде. Ну, сизилде. Мен караганым, бик зур йылан. Менә шулай бар калынлыгы кап-кара йылан. Тагын бер зыян күрүче ире белән Тукай районына балык тотарга барган була. Кайтырга җыенганда инде аякны нәрсәдер тешләде, үзем күрә алмадым. Аякта югыйса носки белән кроссовки иде. Солгач ай киемне анда бер раночка күрдем, бер тишек. Без аны шмелили аса дип уйладык. Аяк авырта башлады, өйгә кайткач уже аяк шешә башлады. Аягына баса алмагач хастаханәгә бара. Монда аңа йылан тешләгәнне әйтәләр. Шалыда апрель аеннан июльгә кадәр йыланнардан зыян күргән 5 кеше табиблардан ярдәм сораган. Сезон башланганнан бирле республикада йылан чагып 22 кеше табибларга мөрәҗәгать иткән. 7нче шәһәр хастаханәсендә хәзер 2 кеше дәвалана. Йылан чагуны бигрәк тә балалар авыр кичерә ди табиблар. Инде эш очрак теркәлгән. Берсен ДРКБга салганнар, икесе Мөслим районы хастаханәсендә дәвалана. Йылан чаккан урында эзләр күренмәскә дә мөмкин. Чөнки ул урын тиз шешә ди белгечләр. Кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. Если все-таки произошел укус, Йылан кулны яки аякны чаккан икән, аларны селкетмәү зарур, чөнки агу таралачак, кызу көндә бигрәк тә. Тиз арада аллергиягә каршы дару эчәргә һәм ашыгыч ярдәм чакыртырга мөмкинлегегез булса, хастаханәгә үзегез килергә кирәк. Муен яки башны тешләсәләр, бигрәк тә куркыныч, кеше үлергә дә мөмкин. Хәзер җиләк сезоны, шуңа кырга чыкканда аякка да, өскә дә ябык кием кияргә киңәш итә белгечләр. Йыланнар кеше аз йөргән ташландык җиргә ияләшә. Көннәр кызу булганлыктан кояшка җылынырга чыгалар. Алар Татарстанның барлык районнарында да бар. Змея не агрессии вообще не проявляет, конечно, человек. Татарстанда 3 төрле йылан яши, барысы да кызыл китапка кертелгән. Алар бер кайчанда беренче булып һөҗүм итми. Кеше якын килеп үзләре куркыныч тудырса гына тешлиләр. Шуңа күрә урманда аяк астына карап, таяк тотып йөргә кирәк. Бу вакытта куркып, башка якка шуышырга мөмкиннәр. Безнең якларда сары тимгелле тузбаш йыланнар күп. Алары кешегә тими. Әмма кара йылан чага. Аның озынлыгы 50-70 см чамасы, тузбашныкы 1 метр. Түбән Кама һәм Яршаллы телевидениелар белән берлектә Чулпан Касыймова, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы.